Киләһе хат юлдары Әлшәй районы Таштүбә авылында 60 ел бергә тату гомер кисерүсе өлгеле пардар. Әнүзә Дилмөхәммәд кызы һәм Исламурат Хаҗи Әхмәт улы Вәли Әхмәтовтарга юллана. Улар ошо көндәрдә гәүһәр туйдарын билдәләгән. Безгә 7 балалары Фәнис, Фәнзил, Өлфәт, Ирек, Рәфил улдарына, Фәнзилә Гөлнур кызларына гомер бүләк итүсе газиз кешеләребезне Башкортстан 24 каналы аша котлап китергә теләйбез дип башланып китә хат юлдары. Әсәйбез Дүртөйле районы Кадайбаш авылында туып үсә. Атайбыз Әлшәй районы Таштүбә авылы егете. Кадерле кешеләребезнең танышып кавышуына Фатима әбәйбез сәбәпсе була. Ул әсәйбезне иптәш кызы итеп авылына 1 майга кунакка алып кайта. Атайбыз һылыу, матур, уңган кызга бер күрүдән гашык була, алып тагыла. Шулай итеп бергә матур итеп дөнья көтеп алып китәләр. Безгә 7 балага Фәнис, Фәнзил, Өлфәт, Ирек, Рәфил улдарына, Фәнзилә Гөлнур кызларына гомер бүләк итеп лаеклы тәрбия, белем биреп, олы тормыш юлына сыгардылар. Хәзер инде һәркемебезнең үз аллы дөньяһы бар. Балалар үстерәбез. Ата-әсәйбез 15 ян-янсәрдәренә 2 бүләсәләренә бәхетле олатай һәм өләсәй. Улар өсөн ян атып торалар. Кадерләребез гомер буе намыслы хезмәт итеп тырышып дөнья көтә. Безне балалары бер нәмәгә лә мохтаҗ булмаһын дип көндә-төнгә ялгап тир түкте улар. Әсәйбез колхозда сүгелдерсе, атайбыз мал караулысы булып эшләне. Икеһенең дә кулдарыннан килмәгән эше юктыр. Бакса тултырып, яшелсә-емеш, азбар тултырып, мал, кош-корт асранлар. Әлелә тик тормайдар. Әсәйбез бәйләй дә, тегәлә, тәмле итеп бешерәлә. Безне оюк бәйләйдәр бәйләргә өйрәтте. Ул мейестә бешергән кәкреләре, бәлештәре, кабарып бешкән икмәкләре телеңде йотырлык килеп сыга. Нәзек кенә итеп киселгән тукмаслы ашты уның кебек берәүдә бешерә алмайдыр ул мөгаен. Ярты буаттан ашу бергә гомер итүсе кадерле кешеләребез бәхетле тормыштың сире ул бер-береңне һөюдә, хөрмәт итүдә, ышануда һәм тугрылыкта ди. Улар әлелә бер-беренә ышаныслы, ныклы терәк булып яшәй. Бұл тормышта иң мөһиме бер-береңне аңлап, һөеп, хөрмәт итеп гомер итү. Ошолай инде яшәү мәгънәһе дип әйтергә ярата атай әсәйбез. Атай, әсәй, матур байрамыгыз, гәүһәр туйыгыз менән һезне ихлас котлайбыз. Ошо көндә һезгә йөрәк түрендә яткан иң йылы изге теләкләребезне җиткерәбез. Без һезне бик нык хөрмәт итәбез һәм яратабыз. Барһа өсендә рәхмәт әйтеп һезнең алда баш иябез. 60 ел кулга-кул тотынып, пар былбылдай тормыш итәһегез. Авыр сакта аумас терәк булып, гомер йомгакларын үтәһегез. Без һезгә карап хокланабыз, ихтирамлы һезгә карата. Лаеклы пардын һез иң гүзәле, һезне күңел шуга ярата дип шигырь юлаша теләкләрен җиткерүсе барлык балалары, якындары исеменнән кызлары Гөлнур. Тормыш куйган һынаударга каршы иткән елдәргә бирешмәй, 60 ел иңгә иң терәп тату гомер кисерүсе, гәүһәр туйдарына итүсе юбилярдар. Безнең иҗади төркемдә балаларыгызның котлауына ихлас кушыла. Бәхетле булыгыз, хәзер яңгыраясак йырда фәкать һезнең өчен. Һәр кемдең дә газиз бар.